Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Юл хезмәтләре кышкы эш режимына күчте, шәһәр кар явуга әзерме? Барысы да үзеннән үзе бетәр дип уйлаган ни өчен вакытында диспансерлаштыру үтәргә мөһим. Шолда я кар, я яңгыр ява, термометр баганасында бүген -10 өстенлек итә. Юлларда һәм тротуарларда бозлавык барлыкка килде. Юл хезмәтләре кышкы эш режимына күчте. Шәһәр кар явуга әзер идеме? Бу хакта Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Нәкия Габдрафикова аныгын мәктәпкә озатканда аңа тыгык юлда ничек дөрес йөрергә кирәклеген күп тапкырлар аңлата. Аның сүзләренчә, травматологларга кабул итүгә эләкмәс өчен акрынрак барырга тырышырга кирәк. Юллар начар, как говорится, әзрәк кына обрабатывать итәргә кирәк, аларны, чтобы балаларга үзебезгә әйбәт кенә җиргә булсын. Кыш әле башланмаган, беренче кар әлегә проблемалар тудырмый. Иң мөһиме дистанцияны саклау һәм тәгәрмәчләрне алыштыру, ди машина йөртүчеләр. Шипы есть, а они нормально проехали. Ну, нормально сегодня, особенно первая дорога без гололеда была, а в местах, конечно, есть где. Ну, ничего страшного не было сегодня. Вчера, кстати, ночью уже обработан кого-то было. Мне так показалось, что дороги были расстоянными местами. Ну, повороты. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, кичә кич юлчылар карны актив чистарта башлаган. Бүген шәһәр урамнарында 87 берәмлек техника һәм 100-гә якын юл хезмәткәрләре эшли. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзия, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Барысы да үзеннән үзе бетәр дип уйлаган, нәтиҗәдә яман шишләрдән тулы бер авыру бәйләме җыелган. Онкология диспансерында 69 яшьлек чоллылыга 3 мәртәбә операция ясаганнар. Ни өчен вакытында диспансерлаштыру үтәргә мөһим, тулырак калдагы материалда. Будем делать пациентке 3 операции одновременно за один раз. Это удаление правой и левой молочных желез и удаление матки вместе с придатками. Әгәр дә пациент табибларга вакытында йөрсә, бу булмас та иде, ди табиблар. 69 яшьлек пенсионер хатын-кыз 10 ел дәвамында поликлиникага йөрмәгән. Чоллы эше берничә тапкыр зурайгач кына табибларга мөрәҗәгать итәргә булган. Моңа кадәр ул барысында үзеннән үзе үтәр дип өметләнгән. Нәтиҗәдә табиблар хатын-кызда яман шишнең 3 локациясын тапканнар. Опухоли выросли, и практически обе молочные железы были замещены опухолевой тканью. То есть там от молочных желез, грубо говоря, ничего не осталось. Вот. Но при любом раскладе сейчас опухоли молочных желез очень хорошо лечатся. Это наиболее изученная локализация злокачественного образования, поэтому прогнозы у нее хорошие. Табиблар искә төшергәнчә диспансерлаштыру нәтиҗәсендә яман шишләрне иртә стадияда ачыклап, вакытында дәвалауны башларга мөмкин. Сөт бизе һәм тире рагы таралу буенча бүгенге көндә беренче һәм икенче урыннарны били. И в этом году мы видим повышенную выявляемость онкологических заболеваний. Также в этом году у нас активно идет промышленная диспансеризация. Поликлиники выезжают на предприятия. Предприятия активно включились в эту работу. Также там проводится и маммография на выездном маммографе. Забираются различные анализы. Онкология үзәгенең 69 яшьлек пациентына килгәндә табиблар аны өйгә җибәргәннәр. Алда аны озак вакытлы реабилитация курсы көтә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балкыш балалар сәламәтләндерү лагере хәзер күбрәк балаларны кабул итә алачак. Хәзер аның территориясында душ комплексының, ашхана, клуб, медицина пунктының аерым корпуслары бар. Бүген Тукай районының Искедереш авылында объектлар ачылды. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Элек бу бинада мәктәп урнашкан булган, әмма 2018 елда капиталь ремонт үткәрелгән һәм хәзер бу балалар сәламәтләндерү лагеры. Хәзерге вакытта өстәмә корпусларда төзелгән. Бу клубта, медпунктта, мунча киеме комплексы да, ашхана да. Бүген аларны тантаналы шартларда ачтылар. Бигрәк тә моны балалар көткән, кайберәүләр лагерда ял иткән инде, икенчеләре исә монда ял итәргә уйлыйлар. Бу лагерда ял итмәдем, бу лагерның зур, якты һәм матур. 20 елда ял иткәнем бар, хәзер ошый яңа зданиялар төзелде.
бик якты, бик матур. Яңа корпуслар балкыш лагерінің куәтен арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Әйтик, элек бер сменада монда 75 бала гына ял ителгән булса, хәзер аларның саны 100гә кадәр арта. Балалар яратып киләләр инде, көтәбез, шуңа урыннар җитми, элеккеге бүлмәләрдән йокы бүлмәләрен ясыйбыз. Төзелеш эшләре реновация программасы буенча башкарылган. Моның өчен республика бюджетыннан 160 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бик матур итеп төзелгән. Анда бүгенге менә кем таләпләренә җавап бирә торган бөтен җиһазлар да бар, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бер сүзсез, менә шушында объектлар, алар безнең киләчәгебезне билгели торган объектлар. Чөнки бу менә әйтергә кирәк, биналарда яшьләрне тәрбияләү ул инде безнең өчен мөһим әйбер. Балкыш лагере ел әйләнәсе эшләячәк дип планлаштырыла. Җылыту мөмкинлеге дә бар. Моннан тыш мәйданчыклар башка юнәлешләр буенча да кулланыла башлаячак. Район үзәге булмагачтан төрле чаралар үткәрү өчен бер үзәктә генә объектларыбыз юк иде. Менә хәзер инде без моны тулысы белән укытучыларга, яшьләр бүлегенә тапшырабыз. Безнең укытучылар да монда төрле үзләренең чараларын үткәрә алалар, шул вакытта балалар да имтиханнарга әзерләнү өчен. Лагерьдә Тукай районы балалары гына ял итә алачак. Көзге каникулларга балаларны көтәләр инде. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Көзгө һәм кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме уңайлы да аяк киемнәре. Ярчылыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киеме тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәк сәүдә үзәгендә урнашкан. Хатын-кыз һәм ир-ат аяк киемнәре ассортиментта барлык сезоннарга берничә 100 пар тәкъдим ителә, ләкин махсус басым әлбәттә кышкы коллекцияга. Модель имеет водоотталкивающую пропитку, которая не позволит промокнуть вашим ногам. Вулканизированная подошва на литьевой основе, то есть не приклеивается, не пришивается, она полностью спаяна с кожей. Аяк астының төрле вариантлары үкшәле һәм үкшәсез липучка, шнурлар һәм замок белән. Монда консерваторлар да, тенденцияләрне бәяләүчеләр дә үзләренә идеаль аяк киемнәре табачак. Әмма барысында иң мөһиме Белоруссия сыйфатына мәхәббәт берләштерә. Вся белорусская обувь, она сшита под нашу ногу, под русскую ногу. Прошлый год брал белорусскую. Поэтому пришел сюда. На полную ножку очень все хорошо. Пускай женщины все приходят сюда, здесь очень большой выбор. Большое вам спасибо. На подъемную ногу самое идеальное. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә, күн курткалар, дубленкалар һәм пуховиклар. Тут такие куртки хорошие, такая обувь. У меня проблемные очень ноги, поэтому вообще на всякую ногу можно подобрать. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Вот. Так что, сейчас обувь еще подберу на зиму. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе 9-дан 18 сәгатькә кадәр Мусаҗелит проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Грудинка свиная аппетитная, гордость мясника 115,90. Сок томатный «Райское лето» 79,90. В производственную компанию «Рототек Кама» по изготовлению автокомпонентов из пластмасс требуется: оператора ПЛСУ зарплата 45 тысяч, обработчики зарплата от 40 тысяч. Телефон 8 960 076 88 01.